Рәхмәт. Хәзер инде әлбәттә мәхәббәт темасына җырым. Яз бит дуслар. Ничек инде язда мәхәббәт турында җырламаска? Сезнең өчен менә шундый мәхәббәт. Хисләр, әле салкын, әле ялыкында. Янсам янам синең назлы карашыңнан, тик шулай да яшим янында. Ялкын булдың миңа, ләкин яндырмадың. Салкын булып мине сынадың. Мин яраттым сине, ничек булсаң шулай, синең сынауларга yanmadım da әле туңмадым. Ничек кенә аңлатсаң да хисләреңне, йөрәк аша сине тыңладым. Ялкын булдың миңа, ләкин яндырмадың. Салкын булып мине сынадың. Мин яраттым сине, ничек булсаң шулай, синең сынауларга ялкын булдың миңа, ләкин яндырмадың. Салкын булып мине сынадың. Мин яраттым сине, ничек булса шулай, синең сынауларга сынмадым. Яшәтәләр инде синең белән мине, утлы салкынлы мөнәсәбәт. Бер-беребездән башка яшәү мөмкин түгел, менә шундый безнең мәхәббәт. Ялкын булдың миңа, ләкин яндырмадың. Салкын булып мине сынадың. Мин яраттым сине, ничек булсаң шулай, синең сынауларга сынмадым. Ялкын булдың миңа, ләкин яндырмадың. Салкын булып мине сынадың. Мин яраттым сине, ничек булса шулай, синең сынауларга сынмадым. Синең сынауларга сынмадым. Дилә Нигъмәтуллина. Зур рәхмәт. Мәхәббәттә кыйнып яшәгез. Рәхмәт.